Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 28 сентябрь, дүшәмбе көн. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезгә күтәренке кәеф, матур көн теләп калабыз. Тапшыруыбызны гадәттәгечә тарихка кереп калган кайбер вакыйгалардан башларбыз. 28 сентябрь Россиядә эшлекле китап көнен билгеләп үтәләр. Әлеге әдәбият кыска вакыт эчендә мөмкин кадәр күбрәк мәгълүмат алырга теләүчеләр өчен. Эшмәкәрләр өчен китапларга кызыксыну көннән-көн арта. Аның эшчәнлегеннән оешма хезмәткәрләренең кәефе тора. Ул генераль директор. 28 сентябрьдә җитәкчеләрнең һөнәри бәйрәмнәре. Йездән артык җыр, 50дән артык спектакльләргә язылган киләр автор ул. Композитор һәм җырчы буларак танылган, Россиянең атказанган мәдәният хезмәткәре, республикабызның атказанган сәнгать эшлеклесе Мәсгуд Имашев 90 яшен тутырып, матур гына яшәп ята. Бүген Мәсгуд ага студиябызның кунагы. Хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн. Туган ягыз Барда, Пермь өлкәсе. Шулай бит, менә биредә минем белүемчә искиткеч эш сөючән, сәнгатьне яратучан кешеләр, нәкъ безнеңчә татарча, безнең милләт буенча яши торган кешеләр бар икән. Һәм холыклары буенча да бик тыйнак, нәкъ менә сезнең кебек. Туган якларыгызга кайтканда нинди хисләр кичерәсез? Туган ягыма кайтып килү хисап шикелле була ул. Узган ел ничегрәк үткән. Нинди яңалыклар, нинди уңышларым булган. Шулар турында хисап тота мин якташларым алдында. Ел сайын бер ике мәртәбә кайтып килергә мөмкинлек чыга. О, бик әйбәт. Сез бит консерватория тәмамлагансыз, шулай бит? Һәм сезнең тормышыгызда, минемчә, Нәҗип ага Җиһановның да роле зур булган. Ул сезне яратып Имаш дип йөрткән, шулай бит? Бик дөрес. Бик дөрес. Аның әлбәттә, аның киңәшләре, аның ярдәме бик күп булды. Рәхмәт аңа. Әлбәттә, сез үзлектән өйрәнгәнсез скрипкада уйнарга, мандолинда уйнарга һәм пианинода. Ярый инде скрипка белән мандолина табып булса, пианино табырга авыррак булган, шулай бит. Ләкин сез бер ысулны тапкансыз, шул турыда сөйләп китегез әле безгә, пианинода ничек өйрәндегез уйнарга? Кызык сорау бу. Мин 19 яшымда ФЗУ мәктәбен бетереп, заводта тимерче штамповщик булып эшләдем. Эшләдем һәм һәвәскәр түгәрәктә катнаштым оркестрда. Менә анда миңа мандолина тоттырдылар, мандолинаның ноталарын өйрәндем, уйнарга өйрәндем, ничек тотарга өйрәндем. Һәм беренче музыка уен коралы минем мандолина булды. Һәм шуннан үзебезнең цехта, шул тимерче цехы инде ул, хор оештырырга дигән карар чыгардылар. Комсомол комитеты кем җитәкли, хорны җитәкләр өчен белем кирәк. Ничектер сайлаулары миңа төште, мине Ленинградка укырга җибәрделәр. Выборг дигән анда мәдәният сарае бар. Шунда курсларда бик матур укытучылар нота грамотасында таныштырдылар. Ничек дирижер булырга да өйрәттеләр әкрен генә. Пианино юк, өйдә квартирада торабыз, общежитие түгел инде. Шул ватман кәгазе табып, мин ватманны рәсем ясадым, фортепиано рәсеме. Клавишларына ноталарын язып. Һәм төн буе кухняда хуҗалар йоклый, мин кухняда уйнарга өйрәнәм кәгазьдә, тавышы чыкмый. Иртән баргач, мәдәният сараена баргач, инде чын рояльгә утырып, рояльгә төшеп, шул тавышлар белән музыка уйнап. Бу яшьләр өчен дә бик шундый үрнәк бит, бу шундый күрсәткеч. Никадәр теләгегез булган сезнең, Теләк көчле иде. Менә беренче мәртәбә рояль белән танышуым һәм рояльдә ничек уйнарга өйрәнүем шундан башланды минем.
Минем музыкаль грамотам юк иде. Балалар музыка мәктәбе кирәк, училище кирәк, алар миндә юк иде. Шуңа күрә минем композиция эшем һәвәскәрлек белән барды гел. Укуын мин укыдым, вокал бүлегендә, җырчылар хәзерли торган бүлектә укып чыктым. Ләкин композиторлар гел алар белән аралаша идем. Мин укыган чорда укыдым Мирсәет Яруллин, Фасил Әхмәтов, Ренат Еникеев. Без бер чорда укыдык. Мин аларның дәресләренә рөхсәт сорап киреп утырам да, аларны укыткан Альберт Семенович Лемон дигән укытучы профессор, ул рөхсәт итә, утыр, пожалуйста, көйләреңне күрсәт дип, язган көйләремне күрсәтеп, шулай итеп әкрен генә официальный студент түгел мин композиция буенча, ләкин яратып шөгыльләнүче дип, һәвәскәр композитор дип, көйләр язып, консерваторияны шул 2 бүлек буенча дип әйтерлек тәмамладым мин. Һәм менә бу беренче җырларыгызны сез нәкъ безнең Татарстан радиосында яздыргансыз икән, шулай бит? Әйдәгез әле менә хәзер бергәләп тыңлап китик. Менә бу иң беренче язмаларының берсе безнең радионың алтын фондын тәшкил итә. Әйдәгез тыңлыйк. Беренче адымнар ясаган чаклар, беренче танылулар, шулай бит? Гөлшат апай Зәйнәшева сезнең турында булай дип әйткән иде. Бу кеше сезнең турында инде сүзләргә канат өрдерә торган дип. Шулай бит? Ишеткәнегез бар идеме? Аның шулай әйткән. Газетага да язып чыкты. Шулай дип сезнең турында әйме? Үзем өчен мин бер ачыш ясаган идем. Мәскәү абый, мин бит менә бу Кукмара дигән җырны сез аның авторы икәнлеген белмәгәнмен икән. Мин ул җырны халык язган дип уйлаган идем. Сезнең җырларыгыз шул кадәр халыкчан, халыкның күңеленә, менә йөрәгенә үтеп керә торганнар. Ул бу осталык бит инде үзенә карата бер, шулай бит? Рәхмәт. Тагын нинди җырчылар белән хезмәттәшлек иттегез? Менә бу җырны Әлфия Павзалы башкарды бугай, беренче. Кукмара җырын Әлфиянең теләге белән язылды да ул, һәм ул беренче булып җырлады да ул җырны. Җырчылар белән дус булдым мин. Өмергә дус булдым. Рәхмәт барысына да минем җырымны халыкка җиткерүдә җырчыларның өлеше бик зур. Матур башкарып, халыкчан итеп җибәргәндә җырлар байтак. Дус булдык без Әлфия белән дә, Илһам белән дә, Абдулла Рәхәкколов белән дә. Кемнәр җырлый иде, барысында да минем җырларым бар репертуарларында. Һәм бик шатман, сөйнәм Гөлшат Зәйнәшева белән дуслыгыма. Аның шигырьләре бик матур җырлап торалар. Аларга көй язу рәхәт иде. Менә халык язучысы Гарифа Ахунов сезнең турында булай дип әйткән икән. Бу халкыбызның моңлы баласы дигән. Һәм ул булай аңлата инде аны. Ятимлеге белән бәйледер инде бу мөгаен ди. Сез ничек уйлыйсыз? Сез бит бик иртә ятим калгансыз. Әтиегез аңа бары тик 27 яшендә вафат булган. Берничә елдан соң әниегез китеп барган. Шулай бит. Бәлки менә шушы балачак ятимлеге үзенең изен калдыргандыр. Мин аны әйтә алмыйм. Каян кергәндер ул моң, ул җырга һәвәслек каян кергән белмим. Ләкин анализ ясап карасам, бәлки шул ятимлекнең бер
шагылышыдыр ул. Әлмәт музыка клиентын оештырып җибәргәнсез һәм 6 ел шунда җитәкчелек иткәнсез. Казан музыка училищесында шулай ук 6 ел җитәкчелек иткәнсез, директор булып торгансыз. Опера театрында шулай ук 6 ел. Һәм инде Казан Театр училищесында 16 ел. Барсын бергә кушсаң, бу 33 ел булып чыга ди. Менә бу җитәкчелек иткән елларыгызны ничек искә аласыз? Һәр кайсын сагынып. Шулаймы? Чөнки мине Әлмәткә көчләп җибәрделәр. Мин җырчылык бүлеген тәмамладым, ә миннән директор ясадылар да куйдылар. Шуңа күрә ләкин мин яратып эшләдем. Әлмәттә дә, Казандагы эшләремдә дә һәр кайсы эшне тапшыралар, шул эшне яраттым мин. Шул ягым белән сагынып яшим эшләремне һәр кайсын. Һәр кайсын. Ну, бигрәк тә иҗатымны сагынам. Көйләр язуда, концертларда катнашу, мин җырчы булып тәмамлагач бит җырларга кирәк. Җырлыйсы килә, име? Сәхнәдә күп җырладым мин, күп җырладым. Гастрольләрдә, ил буйлап та, республика буйлап та. Гаилә концертларында бирдек без, чөнки хатыным җырчы иде. Анагым җырчы, бер кызым биюче иде. Концертлар куя идек, халык яратып кабул итәләр иде. Укучыларыгызга килгәндә, Мәсгуд ага, менә ничек укучыларыгызны ничек алар белән аралашасызмы? Аларның уңышларына сөенәсезме? Әлбәттә, һәр кайсы сөенеч китерә, һәр кайсы танылган җырчылар, дәйтер, минем класста укып чыкканнар, менә опера театр солисткасы булып эшләде Галина Казанцева, Татарстанның артисткасы Илнур Нуриев, бүген җыр һәм бию ансамблендә башлап җырлаучы. Ул Татарстанның атказанган артисты. Изфил бар иде, анда хәзер пенсияга күчкән. Миндә укыган иде Хания Фәрхи, мәрхүмә, бүген бик аяныч хәл. Соны китсәң байтак җыела. Онытмыйлар берсе дә. Рәхмәт әйтәләр. Сезне онытырга мөмкин түгел. Шулай бит, шул хәлек нурлы кешесез. Мәсгуд ага, сез менә 50дән артык җыр иҗат иткәнсез. Һәм менә бер генә җырында иҗат иткән булсагыз, ул да булса «Кыр казлар артыннан» дигән җырны сез барбер тарихка кереп калган булыр идегез. Халык бит бигрәк тә яратып тыңлый шул сезнең җырыгызны. Бик яратып тыңлыйм үзем дә. Яратып тыңлыйм. Чөнки Исламия Мәхмүтова ул җырны бик оста башкарды. Оста дигән күңелне якын итеп җырлады аны. Урыны җәннәттә булсын. Бүген китеп барды. Күчмә театры элек, хәзерге драма һәм комедия театры Тинчурин исемендәге элек ул күчмә театр дип йөртелә иде. Менә шул күчмә театрның режиссеры Равил Тумашев белән без дуслашып киттек. Ул чакыра яңа спектакль алса, яңа көйләр өчен миңа кирәк иде. Бу юлда да шулай булды. Аларга пьесаны биргән Илдар Юзеев. Равил мине чакырып алды, театрга килдем. Ул әйтә, менә яңа пьеса бирделәр. Көйләре син язарсың. Дип пьесаны миңа бирде, укып чык. Ну, пьесаны укырга кирәк иде, образларны да хәлне аңларга кирәк. Шулай итеп, өйдә кайтып, общежитиедә идем, ул вакытта студент идем. Чыктым. Бик нечкә хисле, кичерешле ханымның тарихында күрсәтелә. Шуны кем әйтмешли, үземдә җылый-җылый яңа көй туды. Сүзләре дә матур, һәм образына да бик туры килеп тора торган иде. Сүзләре, шигырьләре Илдар Юзеевның сүзләренә гомумән көй язуы җиңел, рәхәт. Аннан соң спектакльгә Исламияга өйрәткәннәр, Исламия җырлады, чакырып алдылар, килеп тыңлай арыйм, шулай җырласа дип. Килеп тыңладым, бик канәгать калдым, әлбәттә. Һәм спектакльдә, һәр спектакльдә Исламия җырлагач, халык кул чаба иде. Аның бер әкияте дә калды. Исламия үзе әйтә торган, мине халыкка таныткан җыр инде бу. Әйтә торган иде. Бер бәйрәм бара. Октябрь бәйрәме микән, бик демонстрациялар иде.
İslamiyani Süyünbike, Xanbike ettirip, kiyindirip, açık kuzuflu maşinaga oturtkanlar da ol tahitte bara İslamiye patışamaydı indi. Bara İrek meydanımızı barganda demonstrasyada katnaşışı evliler, hanımlar eteler. İslamiye o, ayda Kırgızların jırlardı. İslamiye Süyünbike. Masud ağa, әміне 90 яш, subhanallah, зихініңіз шул қадар әйбәт, хәтеріңіз шул қадар яқшы. Мұның бірән нинди сірі бармы? Bir sırrı da yok. Yok. Kişi bulup yaşısı kile, yaşagaş icad etesi kile, icad etken şimdi halıkka barıp jetsin idi diyen oy bilen. Şulay gına. Evlay mahsus gümürümlü suzar için işlemi. Ярый. Тормышның мәгънәсе нидә? Менә сездән аксакал буларак сорыйсым килә. Menimce turmuşun мәгънәсе kişilerge iyilik işlev. Şundan özüne təm tabasın, özünün de yaşaysın kile, hem kişiye de nindidir iyilik, nindidir izgilik işlevin bek zurayber, bek zurayber. Mına şol yaşadı. Kişiye zarar işlemev, ziyan işlemev, usal söz aytmev. Mına şular barısı da kişini kişi etip tuturan ayberler. Dip hatırlayayım. Hem imanım kamil şolay yaşayımdır kibik gözüm. Бу чыннан да шулай. Бик зур рәхмәт сезгә. Тагын бер кат сезне узган юбилейгыз булса да инде тәбрик итәбез. Сәламәтлек телибез сезгә чын күңелдән. Иҗатыгыз өчен рәхмәт сезгә. Үзегез шундый кеше булганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Сезгә рәхмәт. Чакырганыгыз өчен рәхмәт. Мине халык белән күрештергәнегез өчен бик зур рәхмәт.